Исәмсез эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Зур сыйдырышлы автобуслар тукталыш павильоннарына барып җитә алмый. Ни өчен? Иң яхшыларын бүләкләделәр һәм яңа уку елы буенча фикер алыштылар. Яршолыда август конференциясе узды. Зур сыйдырышлы автобуслар тукталыш павильоннарына барып җитә алмый. Бу буш урыннар булмау белән бәйле. Кайбер автомобильчеләр җәмәгать транспорты өчен билгеләнгән полосадан парковка ясыйлар, ә бу автобуслар хәрәкәтенә комачаулый. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Кайбер машина йөртүчеләр тимер атларын тукталыш янында калдыралар. Шуңа тукталышлар янына килү мөмкин түгел дип зарлана зур сыйдырышлы автобус йөртүчесе Равил Фаттахиев сүзләренчә, алар проблеманы үзләре хәл итәргә тырышалар. Машина йөртүчеләрдән машиналарны алып куюларын һәм җәмәгать транспорты хәрәкәтенә комачауламаларын сорыйлар. Остановкаларга килеп туктар алдыннан карыйбыз, анда җиңел машиналар басып торалар. Алар безгә бик нык комачаулыйлар. Яшь әниләр менә коляскалары белән керә алмыйлар. Аларга коляскаларын күтәреп керергә туры килә. Әгәр җиңел машиналар остановкаларда тормаса, без остановка прямо якын килеп туктыйбыз, 10-15 сантиметр гына примерно калдырып инде. Алар иркенләп керәләр, алалар автобуска. Автобуслар тукталышларга килеп туктала алмый. Бу ахырчикта пассажирларга уңайсызлыклар тудыра. Некоторые такие автолюбители оставляют где попало. То есть автобус даже не может подъехать, приходится бегать за автобусом. Тяжело, и нам выходить дальше надо, приходится идти, поэтому неудобно. И водителям тяжело, надо объезжать эти все машины, которые стоят на остановке. Вот где Беляева, там есть пицца или шаурма, вот там вот. Там оставляют, там машину ставят, и они потом не могут подъехать автобусы. Машина йөртүчеләр тукталышта пассажирларны төшерү яки утырту өчен генә туктала ала һәм мөһим шарт автобуска комачауламау. Ләкин автомобильчеләр әйтүенчә, аларның полосаларында машиналар берничә сәгать тора ала. У нас есть даже такие факты, что по 2 часа машины стоят на остановке. Это такая проблема. И у нас водители, так как не могут вовремя посадить, высадить пассажиров, у нас увеличивается интервал движения. Августның 20 көнендә генә дә 90-га якын кагыйдә бозу очрагы теркәлгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шола мәктәпләрендә директорның тәрбия эше буенча киңәшчесе пәйда булачак. Бу хакта бүген ел сайын үткәрелә торган август конференциясында мәктәп һәм мәктәпкәчә белем бирү педагоглары арасында хәбәр иттеләр. Чара кысаларында катнашучылар өчен иң яхшы укытучылар һәм укучылар дан залы әзерләнде. 62-нче мәктәптә үткән конференциядә нинди темалар турында фикер алыштылар? Тулырак хәбәрчебез материалында. Энҗе Әхмәтянова мәктәп елларыннан үзенең тормышын педагогик эшчәнлек белән бәйләячәген белгән, укытучылар династиясын дәвам итәргә теләдем ди шалыла. Наша династия всего насчитывает 29 педагогов с общим педагогическим стажем 776 лет. Во главе нашей династии Хамитов Рахим Нуролович. Также его жена Хамитова Гульминала Насыбуловна, 2 сына, снохи, племянники, дочь, продолжители педагогической династии. Күргәзмәдән соң педагоглар шулай ук шәһәр администрациясе вәкилләре узган уку елына йомгак ясадылар һәм планнар турында фикер алыштылар. Традиция буенча август конференциясе Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы гимннары белән башланды. Конференция барышында мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хужин киләсе уку елында булачак үзгәрешләр турында сөйләде. Мәсәлән, мәктәпләрдә тәрбия буенча директор киңәшчесе вазыйфасы кертеләчәк, аңа конфликтлы ситуацияләрне хәл итәргә һәм мәдәни һәм спорт чаралары оештырырга туры киләчәк. Уку дисциплиналары кысаларында коррупциягә каршы туру мәсьәләләре белән бәйле темалар барлыкка киләчәк. Хәзер шәһәрдә 132 мәктәпкәчә учреждение бар, аларга быел 30 меңнән артык бала йөриячәк. Инклюзивные группы работают в 3 детских садах, которые посещают 46 дошкольников. Значит, несмотря на дефицит мест в детских садах, сеть специализированных групп ежегодно расширяется. Так, за последние 4 года открыто дополнительно 34 таких группы.
Конференция вакытында республиканың мәгариф министры Шоллыда білім беруінің югары дәрәҗәдә булуын билгеләп үтте. Илсур Хадзиуллин сүзләренчә, педколледж һәм университет булып торып, кадрларга зорлану гөнаһ, ләкин кадрлар мәсьәләсе җитди һәм укытучыларны әзерләүнең мәктәп эскәмиясеннән башларга кирәк. Шәһәр мэры үз чиратында билгеләп үткәнчә, соңгы 5 елда укучылар саны 14 меңгә арткан. Если смотреть по результатам прошедшего учебного года, то могу сказать, что 229 выпускников награждены медалью за особые успехи в учении, 27 выпускников получили 100 бальные результаты. Шулай конференцияда билгеләп үтелгәнчә 5 ел эчендә 49 мәктәпкәчә учреждение 72 миллион сумнан артык грант җәлеп итә алган. Алынган акчалар консультация үзәкләрен үстерүгә, авыру балалар өчен шартлар тудырырга, билингваль белем бирүне, инновацион технологияләрне үстерүгә юнәлтелә. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Яршалыда балык моллыгы, Кызыл Улды Какбалык, Ерак Көнчыгышның атаклы корешкасы һәм Чавычы шолда күргәзмә ярминкә эшләвен дәвам итә. Диңгез деликатесларын Грин Сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Кирү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Диңгез продуктларын яратучылар өчен монда яңа тотылган 35тән артык төрле ризык бар. Палтус, акбалык, тунец, нерка, кижуч һәм әлбәттә Сөләйман балыгы, патша бикәсе Чавыча. Ул бер юлы 3 вариациядә күрсәтелә: салкын, кайнары су белән ысланган һәм аз тузлы. Просто рыбку я люблю. Я люблю и свежую, и соленую, и сама жарю, и сама тушу рыбку. Ну, рыбная душа. Кусок или такой, я его режу на кусочки. Морозилочку. Надо, достала, съела. Не первый раз. Чавыча взяли. Понравилось в прошлый раз, поэтому приехали и взяли. Вы знаете, цены вроде нормальные, но мы не первый раз покупаем. У нас не хранится, у нас на 3 семьи. Детям отдаем. Съедаем сразу. У меня супруга все время покупает. Ей нравится, поэтому желание жены. И корку взял, контейнер, белорыбицу и чавычу. Ну, попробуем. Говорят, вкусно. Балык белән бер рәттән Чаллы халкы ире бөртекле Кызыл Улдыкны да бик теләп сатып ала. Аның составына бар тик тозына кушылган. Улдыкны тәм сыйфатлары өчен генә түгел, ә сәламәтлек һәм иммунитет өчен дә бәялиләр. У нас шикарная икра, крупнозернистая, прям с зернышка к зернышке. Она богата витаминами и микроэлементами. Сухая, хорошая, прям отборная икра. Ерак Көнчыгыш диңгез продуктларын Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсендә 26 августка кадәр Грин Сәүдә үзәгендә беренче катта татып карарга һәм сатып алырга мөмкин. Кирү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да яхшы яллар теләп калам. 15 сентября. Органный зал. Маэстро из Вероны, Италия. Паоло Баччанелло. Завтра конкурс. Я сделаю межпланетный крейсер. Вот что мне нужно. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход. Мне нужно все. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 21 по 26 августа. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Продсклад Победа. Творог 9% 300 грамм 87,50. Каша овсяная обед без бед в ассортименте 5,70. Все нужное по низким ценам. Требуется супервайзер. Продукция АО «Макфа». Зарплата от 70 тысяч рублей. Телефон 8 965 610 59 19.